Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Лейсен Ханова һәм бүгенге төп темалар хакында кыскача. Акчаларын кайтара алырлармы? Вакытлы идарәче наследие кертемчеләренә үз усулын тәкъдим итә. 8-24 адресы буенча урнашкан тулай торак җимерелә. Нишләргә? Безнең кайнар элемтәгә борчулы шәһәрдәшләр шылтыратты. Шәһәрнең иң үрнәк укучысын билгеләделәр. Уку алдынгысы җәмәгать эшләрендә актив кыз белән хәбәрчебез очрашты. Радио бар инде, передатчик та бар, не да бар. Сигналларны открытый текст белән рөхсәт ителмидер сөйләшүгә. 90 яшьлек шәһәрдәшебез бәлешендә пешереп пилмәндә ясый Чаллытова бөек җиңүне якын айткан хөрмәтле ветераннарыбыз белән таныштыруны дәвам итә. Үзенчәлекле балалар Бөек Ватан сугышы ветераннарын котлаячак. Аларның үз куллары белән ясаган бүләкләрен хәбәрчебез күреп кайтты. Бүгінгі көндә төп мәсьәлә кредиторлар реестрына керү. Наследие саклык компаниясының вакытлыча идарәчесе шулай ди. Моның өчен арбитраж судка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Наследиянең кертемчеләренә бурычы 600 миллион сумнан да артып китә. Алданган шәһәрдәшләребез саны исә 2000 тирәсе. Алар компания счетына 30 мең сумнан алып 10 миллионга кадәр акча керткән. Исегезгә төшерәм, компания шәһәрдәшләргә узган елдан бирле акчаларын кайтармый. Бүгенге көндә оешмада күзәтү процедурасы бара. Хәзер төп бурыч оешма мөлкәтен табу, аны суд карары нигезендә кертемчеләр файдасына алу. Имущество уже выявлено, остался вопрос о его... Милек табылды инде. Хәзер аны закон нигезендә алу һәм финансларга әйләндерү мәсьәләсен хәл итү кирәк. Реестр формалашмый торып, бер генә кертемчегә дә акча кайтарылмаячак. Бары тик шуннан соң гына конкурс өчен шартлар булачак. Бу исә акча банк реквизитларына күчерелә башлый дигәнне аңлата. Наследие компаниясын банкрот дип танымы буенча арбитраж судта утырыш 14 июльгә билгеләнгән. Вакытлы идарәче сүзләренә караганда, шушы көнгә кадәр реестрга керү мәсьәләсен хәл итү кирәк. Юыну бүлмәләре йортның фасады ишелүгә китерә. ГЭС бистәсенең 8-24 йортында яшәүчеләр безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратты. Тулай торакның диварлары күз алдында җимерелә диялар. Әмма моңа йортның иске булуы гына сәбәп түгел. Шәһәрдәшләрнең үзләрендә дә гаеп бар. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда карагыз. Вот видите, обрушение идет. Вот, уже кирпичи сыпятся. Соль выступила от воды. Эльмира Садриева тулай торакта 13 ел яши, югары катларда яшәүчеләр үз белдекләре белән юыну бүлмәләре ясаган. Гидроизоляция булмау сәбәпле стеналар дымлана, кышын һава температурасы тотырыклы булмау сәбәпле алар ишелә башлый. Вот эти душевые... Бу душ бүлмәләре 4-5 катларда төзелгән. Дивар тиздән ишелеп төшәр инде, без бүлмәләрсез калырбыз. Зыянны капларга беркем дә ярдәм итмәячәк. Йортта 160 бүлмә гаиләләр күп. Бирдә яшәүчеләргә юыныр өчен зур чиратларда торырга туры килгән. Шуңа күрә үзләре мөстәкыйль рәвештә душ бүлмәләре ясаган. Зинаида Антипов да шундыйлар рәтендә. Кто как мог, взяли себе душевые. Кем ничек булдыра алды, шулай душ бүлмәләре ясады. Безгә душ ачкычларын бирмиләр. Ничек юыныргасың безгә? Беренче катта дөрестән дә душ бүлмәләре җитәрлек түгел, әмма аларны зурайтып була дип бирде яшәүчеләр. Вот посмотрите, здесь столько места, можно еще 3 душевые построить. Здесь 3 душевые, здесь 3 душевые. Гаиләләр душ бүлмәләренә йозаклар элгән, яктылык юк, бинага капиталь ремонт кирәк. Бирегә 3-нче, 4-нче, 5-нче каттагы душ бүлмәләрен күчереп булыр иде. Кайчанда булса шулай итәргә туры киләчәк ди идарә итүче оешма белгече. Бу йортны авария хәлендә дип тапмаганнар, әмма яшәү шартларын яхшырту буенча чаралар исемлеге төзегәннәр. Мы будем вручать им уведомления. Без аларга әлеге конструкцияларны сүтәргә кирәклеге хакында хәбәр җибәрәбез. Әгәр үзләре сүтмәсә, судка мөрәҗәгать итәчәкбез. Шуннан соң гына фасадны төзекләндерү турында сүз алып барырга мөмкин. Фасадны төзекләндерү 7 миллион сумга төшәчәк. Яңа душ кабиналары барлыкка килерме, шәһәрдәшләрнең үзеннән тора ди белгечләр. Коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләп барырга кирәк. Әлеге тулай торакта яшәүчеләрнең бурычлары күп. Соңгы 3 ай эчендә идарә итү компаниясе әҗәтләрнең яртысын гына җый алган. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Чаллыдагы ясалма киртәләр гос таләпләренә туры килми. Республика прокуратурасы моның шулай икәнлеген раслады. Узган ел Халык фронты вәкилләре шәһәр юлларын тикшергән иде. Алар Чулман проспектында һәм ГЭС бистәсендә Гагарин урамында ясалма киртәләр дөрес урнаштырылмаган дигән фикергә килде. Белгечләр киртәләр артык биек һәм тар ди. Хәзер республика прокуроры сыйфатсыз башкарылган эшне кабул итүче җитәкчеләрне дисциплинар җаваплылыкка тарту ягында. Прокуратурада хаталарны подрядчы оешма гарантия шартларында төзәтергә тиеш дип белдерделәр. Халык фронты юллар сыйфатыннан да канәгать түгел.
Шәһәр хакимиятендә әлеге хаталарны таныганнар, подрядчы оешмаларга ясалма киртәләрне һәм Тынычлык проспектындагы юл участогын гос стандартларына туры китереп ясау бурычы йөкләнде. Бүген Яшлык һәм Тынычлык проспектлары киселешендә 2 машина бәрелеште. Оды машинасы светофорның яшел уты сүнгәнче дип алга аргыла һәм Яшлык проспектыннан баручы Шкода машинасына килеп бәрелә. Руль артында хатын-кыз була. Одада утырган пассажирның күкрәк читлегенә зыян килгән. Аны ашыгыч ярдәм машинасы хастаханәгә алып китә. Башка зыян күрүчеләр юк. Миндә мотлык всегда законный сброс торга скорости была. Неужели син практикам барасың полный ходпан? Сбрось скорость. Ведь андай явление постоянно булмай бит. Шәһәрнең иң үрнәк укучысын билгеләделәр. Уку алдынгысы җәмәгать эшләрендә актив кыз белән хәбәрчебез очрашты. Радио бар инде, передатчик та бар, ни да бар. Сигналларны открытый текст белән рөхсәт ителмәде сөйләшергә. 90 яшьлек шәһәрдәшебез бәлешен дә пешереп пилмәндә ясый Чаллытова биек җиңүне якын айткан хөрмәтле ветераннарыбыз белән таныштыруына дәвам итә. Үзенчәлекле балалар Бөек Ватан сугышы ветераннарын котлаячак. Аларның үз куллары белән ясаган бүләкләрен хәбәрчебез күреп кайтты. Син нәрсә миңа карыйсың? Син нәрсә? Китегез әле, миңа урын юк. Гадәттә йомырка сөйләшми, АЭС-ында барысы да мөмкин. Бер йомырка бары тик 3 сум 90 тиен. 26 апрельдән 9 майга кадәр. Компания «Нефтехим Энергоснаб» поздравляет челнинцев с майскими праздниками и объявляет праздничные цены на однокомнатные и двухкомнатные квартиры в 17-этажном жилом доме 5104А. 40 тысяч рублей за квадратный метр. Телефон 780282. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сез туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Карарларны яшьләр кабул итә. Бүген хакимияттә шәһәр советы каршындагы иҗтимагый яшьләр парламентының 2нче утырышы үтте. Башкарылган эшләргә йомгак ясалды, киләчәккә планнар билгеләнде. Парламент яшьләргә бәйле актуаль проблемалар һәм сорауларны ачыклый, һәм аннары аларны түрәләргә җиткерә. Яшьләр парламенты составында барлыгы 32 кеше. Ул 1 ел элек Татарстан президенты указы нигезендә республиканың һәрбер район шәһәрләрендә оешты. Яшьләр парламенты вәкилләре күп кенә шәһәр күләмендә үтә торган чараларны башлап йөрүчеләрдә. Ишегалды бәйрәмнәрендә, өмәләрдә зур активлык күрсәтәләр. 2015 елда Яшьләр парламенты җиңү паркын яңартуга кагылышлы семинарда да катнашты. Также члены общественного молодежного парламента приняли участие в обсуждении стратегии. Иҗтимагый яшьләр парламенты әгъзалары шәһәрнең 2030 елга кадәрге социаль-икътисади стратегиясе буенча фикер алышуда да катнаштылар. 19 декабрьдә Россия тарихы буенча беренче Россия күләм тест үткәрелде. Бу гражданнарның белемен тикшереп карау өчен яшьләр парламенты башлангычы белән оештырылды. Шәһәрнең иң үрнәк укучысы 20нче мәктәптә белем ала. 3нче, 4нче һәм 5нче сыйныфлар арасында үткән шәһәр күләм бәйгедә Юлия Гаркавенко 1нче урынны алды. Укуда да өлгер һәм җәмәгать эшләрендә дә актив кыз белән хәбәрчебез Илсия Валиуллина танышып кайтты. Әлеге кыз 20нче мәктәпнең 5нче А сыйныфы укучысы Юлия Гаркавенко фортепианода, гитарада уйнарга ярата. 4-5 билгеләренә генә укый. Мәктәп чараларын уздырганда аны алып баручы итеп билгелиләр. Күптән түгел 3нче, 4нче, 5нче сыйныфлар арасында үткән шәһәр күләм бәйгедә 1нче урынга лаек була. Бәйге эшләренең берсе инша язу иде. Сочинение я писала. Иншаны мин үскәч кем булырга дигән темага багышладым. Мин анда тарих укытучысы булырга теләвемне яздым. Балаларга җирдә тормышның ничек барлыкка килүен һәм кешенең каян барлыкка килүен сөйлисем килә. Очень много волнений, Юлечка очень много готовилась. Юлия бик нык дулкынланды, әзерләнде. Көн саен төнге 1нче яртыга кадәр Бөек Ватан сугышы үзебезнең Татарстан, Яршаллы турында өйрәнде.
Бәйгене Мәгариф идарәсе белән берлектә шәһәр укучылар советы оештырды. Анда шәһәрнең 64 мәктәбе катнашты. Финалда бик катлаулы була. Ул 7 апрельдән 9 апрельгә кадәр төрле номинацияларда үтте. Юлиягә тиңнәр булмады. Дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая. Бәйгедә Юлия Горкавенкага 15 меңлек сертификат тапшырылды. Бик күп халыкара бәйгеләрдә катнашу сәбәпле, юлда укырга уңайлы булсын өчен, Юлия ул акчага электрон китап алырга тели. Илсия Валиуллина, Тимур Ахметов, яңалыклар. Бүйік жеңуге зор үлеш кірткен шәһәрдәшләребез белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүгенге сюжет геройларыбыз бик үзенчәлекле. Авыр атлетика буенча спорт мастеры булган 90 яшьлек йорт хуҗасы тәмле итеп бәлеш пешерә, тормыш иптәше исә Татарстанның атказанган укытучысы. Геройларыбыз Нәфиковлар гаиләсе. Бөек Ватан сугышында Әгъдәс ага Кара диңгез хәрби диңгез флотында хезмәт иткән. Мәүҗидә апа тыл хезмәтчәне. Икесенең дә 40 елдан артык мөгаллимлек стажы бар. Икесе дә сугыш авырлыкларын үз җилкәләрендә тотыган хөрмәтле ветераннар. 9 мая в сердцах миллионов людей символ мира, надежды и веры в будущее. Татарстан президентының жылы котлау хатын Нәфиковлар гаиләсе бу көннәрдә генә алды. Җиңү көне алар өчен көтеп алынган бәйрәм. Сугыш чоры хатирәләрен зур дулкынлану белән исләрендә яңарталар. 10 сыйныфны тәмамлагач та Әгъдәс ага Кара диңгез хәрби диңгез флотына хезмәткә чакырыла. Киров өлкәсендә су асты көймәләрен аулаучы катерларны төзүдә катнаша. Сугыштан соң 49 елга кадәр тоткыннарны кире Россиягә кайтаручы транспорт судноларын саклап баручы карапта рулевой сигналчы була. Бар инде, передатчик та бар, ни да бар. Сигналларны открытый текст белән рөхсәт ителмәде сөйләшүгә. Шуның өчен шифр белән генә бирәләр инде. Шуны безнең сигнал инде, самый сөйләшү, шулай кул белән язасың инде менә шулай, менә А, Б, В. Шулай безнең сигналщик основной связь инде корабльләр арасында. Мәүҗидә апа тыл ветераны сугыш башланганда аңа 13 яшь була. Әнием белән бергә колхозда сыер саудым, яшь бозаулар карадым дип искә ала ул. Сугыш бетте дигән хәбәрен мәктәпкә барган чакта, мәктәптән кызыл флаг дип элеп куйганнар. Сугыш ура, сугыш бетте, ура, сугыш бетте дип кычкыра мәктәпкә кирип киттем. Әгъдәс ага белән Мәүҗидә апаны уртак һөнәрләре берләштерә, кавыштыра да. Алар икесе дә укытучы. Ютазы районының авыл мәктәпләрендә 40 елдан артык балаларга белем бирәләр. Гаилә 4 бала тәрбияләп үстергән. Менә шулай тәрҗәбез дә инде. Тәртибен сездә беләсез. 10 дистәсен ваклап килсә дә Әгъдәс ага кулында уклау уйнап тора. Элеккеге диңгезче аш суга оста. Тормыш иптәше Мәүҗидә апа да аннан калышмый. Яңа ел табынына әзерләнгәндә җиңү көнне алар пилмән катырып куймакчы. Тиздән зур табын артына балалары, оныклары җыелачак. Айгөл Юнусова, Тимур Ахметов, яңалыклар. 9 май бәйрәменә нибары 4 көн вакыт калып бара. Бүйек җиңүгә зур өлеш керткән ветераннарны котлау күпкә иртәрәк башланды. Үз гомерләрендә күп санлы бүләкләргә ия булсалар да, орден медальләр алсалар да, җылы сүзләр, игътибар һәм ихтирам бер кайчан да артык булмаячак. Вас поздравляем. Спасибо. Шаллы икмәге генераль директоры, Дәүләт Советы депутаты, Комсомол районындагы һәр ветеранны яхшы белә. Ул аларны ел сайын җиңү белән генә түгел, туган көннәре белән дә котлый, очрашулар уздыра, бүләкләр тапшыра. 95 яшьлек ветеран Екатерина Митюшина сугыш вакытында 2-нче Украина фронтында шәфкать туташы була. Все помнится, ничего не забывается. Ничего не забывается. Как голодали, холодали, замерзали, ползали. Все в глазах. Риф Әхтәмов сугыш ачысын 15 яшьтән татый. Ул Белоруссия, Минск, Литваны азат итүдә катнаша. Җиңү якынлашканда авыр яралана. 1945 ел язын госпитальдә каршылый. Туган ягына 50 елларда гына кайта. Хәзер тормыш иптәше белән бергә яшәгәнне 65 тулган. Владимир Ковский да 90-ны узган, әмма үземне егетләр кебек хис итәм ди. Сәламәт яшәү рәвеше алып бара, сугышка киткәндә 10-нчы сыйныфны тәмамларга да өлгермәгән, Белоруссияны азат итүдә катнашкан. Рафаэль Юнусов яшь буын ветераннарның батырлыкларын онытырга тиеш түгел ди. Күңелебез белән ел сайын кабат-кабат кайтып, һәм шушы әлеге исән булган ветераннарыбызга сугышта катнашкан һаман да хөрмәтебез көннән-көн
кимергә түгел, артырга гына тиеш. Шәһәрдәшләр өчен дә патриотик мөхит тудырыла, чаллы икмәге ел саен җиңү бәйрәменә әзерләнә. Кибетләрдә мактау тактасына ветераннарның фотосурәтләре урнаштырыла, батырларга рәхмәт һәм котлау хатлары язу мөмкинлеге тудырылган. Һәр хат иясенә барып җитәчәк. Җиңүгә багышланган чаралар дәвам итә. Чаллы икмәге мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында тематик дәресләр уздыра. Яшь буын ветераннарның батырлыкларын белеп үссен өчен. 9 май көнендә Чаллы икмәге компаниялар берлеге җитәкчеләре җиңү монументы янына чәчәкләр китерәчәк. Комсомол һәм автозавод район башкарма комитетлары белән берлектә Бөек Ватан сугышында катнашучылар өчен очрашу уздырылачак. Ветераннарга бүләкләр дә тапшырачаклар. Үзенчәлекле сабыйлар да ветераннарны котлаячак. Чуды дети педагогика үзәгендә балалар алар өчен үз куллары белән открыткалар, истәлекле бүләкләр ясый. Зур тырышлык белән иҗат иткән эшләрен алар җиңү бәйрәмендә ветераннарга тапшырачак. Бу хакта хәбәрчебез Айгөл Юнысова сюжеты. Мне, пожалуйста, цветочки. Это символ чего? А? Розовые цветочки. Чәчәкләр бәйрәм, күгәрченнәр ирек билгесе һәм өчпочмаклы хат. Беренче карашка открытка ясау җиңел түгел, әмма аутист балаларга ветераннарны котлар өчен зур тырышлык куярга кирәк. Сабыйлар зур кызыксыну һәм теләк белән чәчәкләр ясый. Үзләре укытучы апалары сугыш турында сөйләгәнне тыңлый. Мы изготавливали. Без аппликацияны җиңү көненә ясыйбыз, балаларга бик ошый. Иҗади эшкә тиз кирип киттеләр. Аларга аралашу бик мөһим. Без һәрчак бер төркемдә шөгыльләнәбез. Монда осталык дәресләре менталь кемчелекләре булган балаларны тернәкләндерү өчен кирәк. Дәресләрдә моторика үсеше яхшыра. Бирдә балалар фантазияләрен һәм иҗади осталыкларын эшкә җигә. Мы с детьми здесь занимаемся. Без иҗат эше белән шөгыльләнәбез, ябыштырабыз, рәсем ясыйбыз, конструкторлар җыябыз, әвәлибез. Бу эштә әти-әниләр дә ярдәм итә. Кулдан ясалган бүләкләрне ветераннарга авторлар үзләре тапшырачак. Чудо дети үзәгендә тәрбияләнүчеләр открыткаларны 9 май көнне Җиңү паркында һәм Азатлык мәйданында бирәчәк. Фәридә Сабирҗанова, Айгөл Юнысова, Тимур Ахметов, Яңалыклар. Бүген Чаллы телерадиокомпаниясе хезмәткәрләре дә ветераннар янында кунакта булды. Бөек җиңү көненә дип аталган акция барышында редакциябыз шәһәрдәшләрдән дә бүләкләр кабул иткән иде. Акциягә безнең спонсорлар да кушылды. Чаллы телерадиокомпаниясе ветераннар өчен бүләк җыюын белгәч, Алексеевлар гаиләсе читтә кала алмаган. Алар азык-төлек кирәк-ярак әйберләр әзерләгән. Ветераннар өчен иң мөһиме игътибарлы булу. Балаларын да шуңа өйрәтә. Я хочу, чтобы всегда было мирное небо над головой и никогда не было войны. Тамашачылардан, телекомпаниядан һәм безнең спонсорларыбыз Акучев, Касакин гаилә фермасы бүләкләре белән бергә ветераннарга киттек. Здравствуйте. Телерадиокомпания Челны ТВ. Спасибо, проходите. Бөек Ватан сугышы ветераны Сәгыйть Камалетдиновның хатыны уң кулы кебек. Бабайга 91 яшь, авыр хәрәкәтләнә. Иң зур сугышларның берсе Курская. Ул решающий битва сугыш иде. Ул шунда башыннан ахырына хәле почти шунда булды. И ул Курская битвада бик каты ранение алды. 18 яшьлек чагында ук Сәгыйть Камалетдинов фронтка китә, Курск сугышларында катнаша. Тормыш иптәше белән иңгә-иң куеп, менә инде 60 ел бергә яшиләр. Пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Әлеге ханым сугыш чоры баласы. Сугыш башланганда аңа 13 яшь була. Пока училась, было что-то пододеть. Укыганда әле нәрсәдә булса кияргә ашарга бар иде. Аннан соң бетте. Мин укуны ташладым. Мине укырга җибәрмәкчеләр иде. Әни хәрби комиссариатка барып, минем 3 улым да фронтта. Аны бер кая да җибәрмим диде. Колхозда хезмәт куйдым. Эшне перчатка кебек алыштырып тордым. Белем булмагач, бик авыр булды ди хезмәт ветераны. Хәзер лаеклы ялда. Кунаклар килүенә бик сөенә. Чиратта тагын бер фатир. Ульяна Попова кунакларны бик авырлык белән генә каршы ала. Шулай да куанычын яшерми. Сугыш вакытында телеграфчы булып эшләгән, контузия алган. Бик күп әйберләрне хәтерләми дә. Ләкин җиңү көне бүгенгедәй күңелендә саклана. Мы ехали на поезде. Без поездда бардык, берни күренми, тәрәзәләр ябык иде, сугыш бетте дип кычкырдылар. Алар тере тарих, чын мәгънәсендә хөрмәткә лаек, чын күңелдән тапшырылган бүләкләр ветераннарга шатлык өстәгән икән. Димәк, максатыбызга ирештек. Акциядә катнашкан һәр кешегә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Яңалыклар. Әлеге хәбәр белән бүгенге чыгарылышыбызны төгәллибез. Шәһәр яңалыклары белән сез шулай ук безнең tvchelna.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Кайнар элемтә өчен телефон номерыбыз 51 31 31. Мин бүгенгә сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз.